Дәүләт булыша. Менә безнең авылга кечкенә татар авылы, мусульман авылы. Мин занимация иткән вакытта 11-12 елдан 23 миллион инвестиция керде. Аллага шөкер. Хөкүмәт тарафыннан ярдәмнәр булмаса да, сами основной зарарлары булмасын. Бүгенге көндә без күрмибез зарарларын. Чөнки барча авырлыклар булса да, кимчелекләр булса да, без үзебездән күрәйек, кирәк күбрәк җәмгыять белән эшләргә. Киров өлкәсендә дә ул мәсьәләләр килеп чыкты, яулык мәсьәләсе дә килеп чыкты, башка мәсьәләләр дә килеп чыкты. Хәтта хайран гына кискен рәвештә дә килеп чыкты. Ләкин уртак фикергә килә алдык. Яулык мәсьәләләрен чиштек. Һәм чиштек башта ничектер эмоционально чиша башлаган идек. Хәтта кычкырышка да барып җиттек. Аннан тукталып әйтәм. Коръәнне алдык та, Коръәннән карадык та, һәм үзебезнең дәлилләрне китердек. Һәм шул мәсьәләдә бу проблеманы чиша алдык. Әйтергә бөтенләй шикләү юк дип әйтеп булмый, ул дөрес булмас иде. Чөнки кайбер менә балаларга мәктәпләрдә яулык белән йөрергә игътибар, ризалык бирмиләр. Ансы бар. Менә университетларда да кайберләрдә бер менә АГУ бар университет. Мин үзем дә анда укыдым. Ике факультетны бетердем. Юридический факультетны, анарсын философский бетердем. Анда шикләр юк. Намаз укырга бирәләр. Мусламанча киемдә йөрергә ризалык бар. Башка университетлар, институтлар анда ризалык бирмиләр. Әйтәләр, бездә светский учебное заведение, в религиозной одежде не ходите. Әмма ләкин светский дигән атеистический түгел бит. Менә шуны аңлап булмыйлар алар. Инде Новосибирск өлкәсендә, анда күп безнең инде Средняя Азиядан халыклар күбрәк кирә, татарлар пока әзрәк кирә. Алар моны эшләргә кирәк. Һәрбер татар моны иләрендә йортларына барып эшләргә кирәк. Вәгазь татар телендә барабыз. Татар телендә җума вәгазлары алып барыла. Чөнки барысы да татар телен аңлыйлар. Без инде үзебез дә тырышабыз татар телен югатмаска, онытмаска. Иншаллай без нәрсә белгәнебезне тырышабыз яшь буыннарга тапшырырга. Төрле халык йөри. Үзбәге дә, казахы да, кыргызы да, чечены да төрле халык йөри. Шуңа күрә башта татарча сөйлибез, соңыннан русча сөйлибез. Ләкин инде Малмыж районында һәм Килмез районында, Аланы районнарында анда татарча гына. Анда татарлар күп, мәчетләрне татарлар тота, һәм мәчетләрдә бөтен эшне татарлар алып бара дисәң дә була. Астрхан шәһәрендә үзендә бар бер-ике мәчет кая вагазлар татарча сөйлиләр. Калган мәчетләрдә күбесенчә, бер-ике эшме шәһәрнең үзендә. Калган мәчетләрдә вагазлар күбесенчә рус телендә. Хәзерге көндә килә торган кешеләр, алар төрле милләттән, Кавказ милләт, Үзбәк милләт, Таҗикстаннан килгән егетләр бар, һәм татарлар, казаклар. Мен менә бу ике колны күтәреп аны әйтәмен. Совет вакытында анда 2-3 муфтият булды бит. Хәзер Россиядә булса иде, хотя бы возвращение ул вакытка. Вот. Уфада центр булып, бик яхшы булыр иде. Бер генә муфтият Россиядә булса, бик яхшы, зур булыр иде. Безгә, аты безнең иностранецлар бездән удивляться итәләр. Каждый субъект федерацияда 2-3 муфтият була. Ул бит Алла Тәгалә бер, безнең дин бер, ислам дине бер, муфтият бер тиеш. Безнең әлдә бар хөкүмәтебез, ул нәрсәләргә алар заинтересованныйлар, алар, чтобы бер муфтият булмасын Россия күләмендә. То есть бүлгәләнсәк без барысына да, башка дин әһелләренә дә, атеистларга да ул бик инде уңай була. Безгә зарар була. Татарстан суверен дәүләт булгач, аның үзенең муфтияты булырга тиеш дигән фикер белән без ул муфтиятны оештырдык. Ләкин бүгенге көндә бу безнең бәла. Муфтилар бер-берсен хәйрсталар, муфтилар бер-берсен өстеннән шикаятлар язалар.
Бу безгә, безнең халкыбызга бер дә кирәкле бер түгел. Бу читләргә кирәк, бу дошманнарга кирәк. Шуңа күрә мин шаккатам. Дагыстанда 70 төрле халык, бер мөфтият. Бездә бер татар халкы, 70 мөфтият. Валлахи дип әйтәм, иртәгә Путин истәл сугып, мөфтиләрне җыеп, бер мөфтият тизегез дип әйтсә, бөтенесе ләббәйк, ләббәйк дип кулларын күтәреп, күтләрен сикертеп, бер мөфтиятка яшачаклар. Ләкин Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтеп тора: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вақтасим бихаблиллаһи җамиъан ва ла тафаррaqu. Аллаһ Тәгаләнең җибенә ябышыгыз һәм таркалмагыз дип әйтеп тора. Ишетүче юк. Кемнәр ишетми? Мөфтиләр ишетми. Мөфтиләр ишетми. Валлаһи дип әйтәм, әгәр дә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям иртәгә терелсә, беренче дошманнары мөфтиләр булачак. Иң яхшысы әлбәттә кашан авыз берлек булыр иде, һәм авыз берлектә бөтенесе бер мөфтиятта булсалар иде. Ләкин теге урысча дигәндәй искусственно аны ясап булмый. Таралу, аерылу, ул бит үзе-үзеннән буштан чыкмады. Анарга сәбәпләр бар иде. Һәм хәзердә берләшү өчен кирәк сәбәпләр.